Sirleşeriz dostlar. Әйдәгез серләшик. Бүген дә без психолог Вәсилә Шәмсевалиева белән мөнәсәбәтләр темасын күтәрәбез. Хатта бар, укып китәм. Әйдәгез тыңлап китегез сез. Исәнмесез, мин күптән түгел аерылган ир-ат белән очраша башладым. Аерылса да элеккеге хатыны һәм баласы белән аралашып тора. Шул баласы өчен үлеп тора. Һаман саен очраша аның белән. Бала белән очрашканда элеккеге хатыны белән дә күрешә. Мин бик көнләшәм. Аралашып яңадан кавышырлар дип куркам. Шуңа күрә яраткан кешемнән һаман сорау алам. Нәрсә сөйләштегез? Ничек сөйләштегез дип. Алай эшләргә дә ярамыйдыр инде, аптыраган, ничек тотарга икән үземне. Менә шундый хат монда. Бу ситуация тормышта була торган хәл бит инде. Әлбәттә, була торган хәл дип әйтер идем Айсылу. Бүгенге көндә еш кына мондый сорау белән мөрәҗәгать итәләр миңа да. Һәм инде минемчә иң мөһиме монда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк. Ир кешенең элеккеге тормышы бар дип әйтәбез. Һәм инде аның элеккеге тормышында әлбәттә аның балалары булырга мөмкин, бер бала яки берничә бала һәм элеккеге хатыны бар дип әйтәбез. Менә монда аңларга кирәк. Мин мондый кеше белән мөнәсәбәтләргә керәм икән, аның элеккеге тормышы беркайда китмәячәк. Бу багаж. Әйе. Яңа тормышка да керә. Әйе, ул начар түгел, ул бик яхшы. Чөнки ул инде гомер иткән икән, тормыш иткән. Без бит инде ир-ат белән мөнәсәбәтләргә керәбез икән, без аны тулысынча кабул итеп алабыз. Аның элеккеге тормышы белән, аның балалары белән, аның гаиләсе белән. Һәм инде менә миңа калса монда иң мөһиме хатын-кыз беренче чиратта шул хакта уйланырга тиеш. Мин әзерме шушы ир-атны бөтен элеккеге үткәне белән кабул итеп алырга? Әгәр дә мин аны кабул итеп алам икән, монда билгеләргә кирәк бер төп мәсьәләне. Нинди генә бала булса да, ир-ат өчен беренче чиратта бала булачак. Бала ничә яшьтә булуына карамастан, 18 яшькә кадәр дип әйтәбез, ир-ат әлбәттә һәрвакыт бала белән булачак. Мин инде физик хәлдә бала белән була дип әйтмим, һәрвакыт ул аның өчен нәрсә дә булса эшләячәк, ул аның янына барачак. Аны уйлап торачак шулай бит. Әлбәттә, ниндидер мәсьәләләр килеп туса, ул аны чишәчәк. Инде дөресен генә әйткәндә, бала 18 яшькә кадәр әнисе белән береккән. Мин шулай дип әйтәм. Шуңа күрә, димәк, бу ир-ат үзенең баласы белән аралаша икән, аны белән вакыт үткәрә икән, ул аның әнисе белән дә вакыт үткәрә. Һәм моңа әзер булырга кирәк. Бу чыннан да җиңел түгел. Булырга мөмкин, ләкин моңа әзер булырга. Менә бу сорау алу, ничек дип сөйләштегез, нәрсәләр эшләдегез? Ул әлбәттә һәркемнең шәхси эше. Әлбәттә без сорый алабыз, әгәр дә ир-ат тели икән, ул уртаклаша ала безнең белән шулай дип сөйли ала ул хакта. Ләкин монда әзгенә тирәнгәрәк керәдем. Мондый мөнәсәбәтләргә кергән хатын-кыз үзе өчен беренче чиратта билгеләргә тиеш. Аның эмоциональ халәте булырга тиеш тотрыклы. Һәм психологик яктан да ул психологик яктан бу хатын-кыз шулай ук тотрыклы булырга тиеш. Үзенә үзе ышанган дип әйтергә кирәктер инде бу очракта. Әгәр дә үзенә теге мин кимчелекләрем бар, мин мондыйрак ахрысы, мин теге хатыннан яхшырак микән, юк микән икеләнә икән, ул шундук аның мөнәсәбәтләренә дә чыгачактыр, шулаймы? Әйе, ул беләсеңме ничек әйтердем? Гомумән чагыштырырга кирәкми. Чөнки ир-ат бала янына бара. Менә моны аңларга кирәк. Һәм инде аның әнисе, шушы баланың әнисе, аның элеккеге мөнәсәбәтләрдә булган кешесе, шушы бала белән бергә береккән булгач, әлбәттә ул аның белән дә ниндидер мөнәсәбәтләрдә булачак. Хатын-кыз мәсәлән тыя ала микән, бүлдерәм инде. Бала белән аралаш син, әнисе белән аралашма дип теге шундый киртәләр куя ала микән? Ул ничек аны берничә дә куеп булмый, чөнки хатын-кыз белән бала икесе бер бөтен. Ничек инде менә син, мисал өчен, аш ашыйсың, ләкин ашның кайсыдыр бер өлешләрен ашамыйсың. Алай булмый инде. Без аны бер бөтен килеш карыйбыз. Ләкин монда әйтергә кирәк, ир-ат бала белән аралаша икән, аның янына йөри икән, баланың әнисе белән дә шул дәрәҗәдә аралаша дигән сүз түгел. Ул баланың әнисен гомумән күрә алмаска мөмкин. Төрле хәлләр була бит. Без аларның ничек аралашканын белмибез. Дус алар дустана мөнәсәбәтләрдә булырга мөмкин. Ләкин ул бала янына бара, баланың хәлен белә, баласын барлый икән, ул инде әлбәттә үзенең элеккеге тормыш иптәшендә элеккеге хатыны белән дә мөнәсәбәтләрдә була ниндидер. Һәм монда миңа калса инде менә бу яңа тормыш коргач, яңа гаилә коргач, бу яңа гаиләдәге хатын-кыз шушыны ничектер аңларга тиеш. Менә ул бала янына барганда, нәкъ менә ата ролендә бара, ата ролендә бара. Ул анда
теге элекеге хатыны белән мөнәсәбәтләр кормый, аларның мөнәсәбәтләре юк, тәмамланган, ул анда бары тик ата ролендә генә йөри. Көнчел кешегә ләкин моны тиз генә аңлавы авыр була инде. Әлбәттә, шуңа күрә мин нәрсә әйтәсем килә, менә мондый мөнәсәбәтләргә кергән вакытта хатын-кыз беләбез бит инде без. Менә бу иратның элекеге тормышы барлыгын да беләбез, алар бит сөйлиләр. Мондый мөнәсәбәтләргә кергәндә искә алырга кирәк, аның өчен беренче чиратта һәрвакыт бала беләчәк. Һәм инде бу начар түгел, бу киресенчә яхшы. Бу нормада дип әйтәбез. Әгәр дә ул баласын онытмаган икән, бу плюс кына бит инде. Бу киресенчә яхшы. Димәк, бу ират өчен җаваплы. Үзен баласы өчен җаваплы, ул аны үстерә, ул аңа ярдәм итә, ул аңа аралаша. Бу бик шәп булырга тиеш. Моны аңларга кирәк. Һәм инде минем нәрсә әйтәсем килә, еш кына гаилә таркалмаган очракта да, мәсәлән, әтисе, әнисе, баласы бар икән, хәтта бу очракта да ират өчен бала беренче урында була икән, хатынына караганда, мәсәлән, бу да бик әйбәт. Һәм ул булырга тиеш тә. Билгеле бер яшькә җиткәнче бала. Әлбәттә, без хәзер сөйләшәбез, бала 18 яшькә җиткәнче дип. Балигъ булганчы дип әйтәбез. Балигъ булганчы дип әйтәбез. Шуңа күрә миңа калса нәрсә дип әйтергә була? Мондый беренчедән менә шундый мөнәсәбәтләргә кергәндә моңа әзер булырга кирәк. Һәм инде ул һәрвакыт бала, аның өчен һәрвакыт беренче урында булачак. Аның элекеге тормышы, элекеге хатыны, ул бары тик шушы бала белән бергә, как приложение, что ничек була инде. Шушында. Шушы бала белән береккән, аны беренче тип булмый, әни кеше бала белән шулай береккән була инде. Алар бер бөтен булып күзалланалар. Әлбәттә, төрле хәлләр булырга мөмкин име, анда теге нюанслары бар инде, монда контекстан ситуациялар төрлесе бар. Мәсәлән, шул ук ахыр чиктә менә аның куркулары бит чынга да ашарга мөмкин. Аралашып китәрләр дә, яңадан кавышырлар дип. Һәм ул алайда булырга мөмкин бит бер караганда. Һәм аңа да бит әзер булырга кирәк. Бу ситуациягә әйткәндә, беләсең, мәхәббәт шундый кызык нәрсә инде. Әгәр дә син кешене яратасың икән, син һәрвакыт аны югалтырга әзер булырга тиеш. Бер кайчан да кеше тулысынча синеке генә, һәрвакытта да гомерлеккә синеке генә була алмый. Менә бу ситуациядә җитер ике төрле фикер туарга мөмкин. Бер караганда ул курка бит инде алар кавышырлар дип. Икенче караганда алар кавышу бит ул яхшы да булыр, яхшы бит инде бер теге Кем өчен яхшы? Бала өчен, теге таркалган гаилә өчен. Аның күзлегеннән караганда бу куркыныч ситуация, ул аннан курка. Менә җәмгыять күзлегеннән караганда, бәлки бу гаиләнең яңадан кавышуы ул үзенә күрә бер плюстыр. Һәм менә бу хатка бик күп комментарийлар килгән иде. Һәм шул комментарийлар арасында бозма кеше гаиләсен бер караганда ул гаиләне бозучы түгел бит инде. Бу кеше гаилә таркалган, ләкин менә җәмгыять күзлегеннән ул барыбер аерылган ир барыбер әле теге гаиләгә мөнәсәбәтле булып кала. Һәм бу хатын-кыз теге руштар разлучница, аерылган булуына карамастан, һәм аңа да шундый комментарийлар, тимәк кеше гаиләсен кавышсыннар, ник син аларга теге киртәләр куясың дигән шикелле әле аның ярасына тагы да күбрәк тоз салалар дип әйтик инде. Монда инде әйтеп китәсем килә шикләр турында. Мин мөнәсәбәтләрне корам шушы ират белән. Ул иратның элекеге тормышын мин кабул итеп алам, элекеге баласын кабул итеп алам, аның барлыгын беләм. Әнде аның элекеге хатыны белән нинди мөнәсәбәтләр куру бөтенләй минем эшем түгел. Һәм инде монда миңа калса, әгәр дә мин ул хакта минем эшем түгел икән, ни өчен ул хакта уйланырга тиеш? Әгәр дә ират тели икән, кем белән тели, шуның белән мөнәсәбәтләр кора ул. Аны берничә тә булмый. Мин үземнең җаваплылык даирәмне түгел билгеләсәм, түгел сизсәм, минем мондый проблемалар булмаячак. Мин гомумән башыма да кертеп карамаячакмын. Чөнки мин үзара ике кеше арасында булган мөнәсәбәтләрне корам, төзим, моның өчен билгеле бер адымнар ясыйм, көн сайын тырышам шуның өчен. Булды, мин үз җаваплылыгымның шикләрен түгел билгелим. Ни өчен мин минем ирем бара да, ул анда нәрсәдер эшли, кем беләндер аралаша дип уйланам. Без яратабыз инде шулай име. Фантазияләргә бирелеп. Мин уйладым, ул шулай дип уйлагандыр дип уйладым да, шуңа күрә шулайдыр дип әйттем. Менә бездә бар. Аннары үпкәләдем, юладым. Аннары шуңа үпкәләдем. Кайтып киттем. Эштә генә. Теге ират ул бу турыда гомумән белмәгәндә булып чыга. Ул каядыр эшкә барганында, аның үз тормышы име. Үз тормышы. Беләм дә ират дигәннән тагын шуны сорау. Әлбәттә, менә монда хәзер аның инде эмоциялар, куркулар бөтен билеп алды хатын-кызны.
бу очракта шушы ир кеше белән сөйләшү, ачыктан-ачык сөйләшеп, менә бу куркуларны әйтү кирәкме, әллә инде белдермәскә тырышыргамы? Мин курыкмыйм әле дигән кыйфәт чыгарып, әллә инде әйтергәме? Мәсәлән, мин борчылам. Менә шулай дип. Юк, әлбәттә ачыкларга мөмкин. Мин инде һәрвакыт әйтә киләм, нинди генә мөнәсәбәтләр булса да утырып сөйләшергә кирәк. Әлбәттә ачыкларга кирәк. Әгәр дә сезне нәрсәдер борчый икән, әлбәттә якын кеше белән аның белән уртаклашасың инде. Ләкин ул тыныч хәлдә, эмоциональ күтәренкелек хәлдә түгелме, теге ачуланып, эмоцияларга бирелеп түгел, тыныч хәлдә булырга тиеш. Бәлки ул ират әйтер, бәлки ул ачыклык кертер. Юк инде син нәрсә? Ул бит инде үткәндә калган тормыш, мин хәзер сине генә яратам, мин синең белән генә яшим. Ләкин мин баламны бер кайчан да калдырмаячакмын, син миңа әзер булырга тиеш. Ул шулай дип әйтергә мөмкин. Һәм гомумән минчә тынычланырга ул мөмкин. сүзләрне бәлки мөнәсәбәтләрнең башында ук әйтергә тиештер дә. Менә мөнәсәбәтләргә кергәнче ук дип әйтик, җитди. Син әзерме булды кабул итәргә, әллә инде юкмы дип юкмы? Менә бу сүзләр яңгырага тиеш түгел микән? Беләсеңме ничек, әгәр дә ике улы җитлеккән кеше мөнәсәбәтләргә керә икән, әлбәттә мөнәсәбәтләр башланганда ук сөйләшсәләр була, ләкин бу инде ничек априори, то есть бу хакта әйтеп тә тормаска мөмкин. Бер караганда. Бер караганда. Ләкин сезгә шулай җайлы икән, әгәр дә сезгә сөйләшергә кирәк икән, билгеләргә кирәк икән, әлбәттә ярда булганда ук инде кагыйдә, ниндидер кагыйдә түгел, ярда булганда ук бу хакта әйтеп китсәгез яхшырак булыр. Ләкин мин мөнәсәбәтләргә кергәндә иратны кабул итәм икән, мин аны тулысынча кабул итәм. Тормышта кызганыч теге иратны гына кабул итеп, аның Элекеге тормышын тормышын күз бир йомып мөнәсәбәтләренә янда шундый бала, тагын кемнәрдер анда барлыкка килгән икән. Аларның барысын да кабул итмичә һәм бәхәсләр, аннары ул бит әле еллар буена сузылган дидер ситуациялар барлыкка килеп булырга тора. мөмкин, әйе. Менә монда аңларга кирәк. Бала бит әле ул үсә. Монда мин белмим ничә яшьлек бала турында сүз бара инде, ләкин бала үсә һәм баланың да төрле вакытлары булырга мөмкин. Билгеле бер вакытта ул бала хәтта туктале мин әтием белән яшисем килә дип Дигән теләк белдерергә мөмкин. теләк белдергән мөмкин. Һәм аның хакы бар моңа. Һәм ул килеп, әгәр дә атасы белән дә сөйләшенсә, ул килеп гомумән шушы гаиләгә яшәргә дә мөмкин. Хәтта андый хәлләр дә бар. Мин моның бернинди начарлыгын да күрмим. Әгәр дә бала үзе тели икән. Төрле хәлләр була. Менә шуңа күрә контексттан чыгып карарга кирәк. Без инде берничек тә баланы күрми тора алмыйбыз. Ул бар һәм ул булачак. Һәм ул һәрвакытта да ират бала яклы булачак. Төнгө сәгать, хәтта бу гаиләдә икенче бала, өченче бала туса да, ничек кенә булса да, ул барыбер баласына мөнәсәбәтен белдерәчәк һәм игътибарын, акчасын, үзенең вакытын аңа сарыф итәчәк һәм бу бик дөрес, бу бик шәп. Әгәр дә шундый ират белән сез гаилә корасыз икән, Сез тыныч була аласыз, үзегез өчен дә, үзегезнең балалар өчен дә, чөнки бу бит тормыш, көннәрдән бер көнне сезнең белән дә шул ук хәл булырга мөмкин. Без әйтә Һәм алмыйбыз бу нәрсә очракта буласын. инде сез беләсез, ират сездә калдырмаячак ата кеше буларак. Шундый үпкәләүләргә, талашларга китмәсен өчен нинди дә булса киеренкелек сизәсез икән мөнәсәбәтләрдә сөйләшергә кирәк. Ничектер әйтергә кирәк, әйдә менә сөйләшеп карыйк әле. Без авторга тәкъдим итәбез, сорау алырга түгел, теге син нишләдең анда, булай итеп карадыңмы аңа, булай. Киресенчә үзенең бәлки куркулары турында сөйләш. Әйе, бәлки ул менә шушы безнең эфирне караганнан соң аңлар да инде туктале, чыннан да аның бит инде анда үз баласы бар, ул бит аңа шундый мөнәсәбәттә. Әгәр дә ират баласын карый икән, аңа игътибар бирә икән, димәк ул гомумән игътибар бирүче, караучы ират. Димәк ул сезгә дә шундый игътибарны бирә. Моны бәлки күрә генә белергә кирәк. Бик зур рәхмәт Вәсилә, төпле киңәшләрең өчен. Мин уйлыйм инде безнең хат авторы да һәм әлеге ситуациядә калган башка хатын-кызлар да бу ситуациягә инде икенче яктан карарлар дип. Һәм әлбәттә инде мөнәсәбәтләрен дөрес төзерләр дип ышанып калабыз. Һәм без сезнең дә чыгышыбыз киләсе чыгарылышта.